Rus kişisi ise жизнь прожить не поле перейти. Tatar kişisi İlham Şakirov ortadan Qora Ormanını jırlap jibere, turmuşunun ağırlığını ko'rsatuv üçün. Yoңartabız, yoңa suluş beremiz dep aytamiz. Bu yoңa suluş bizga yot, bizning madaniyatga. Suverenitet tushurunda bo'lgan o'zgarishlarni analizlab, natija chiqarib, yo'llar ko'rsatuvchi yo'q kishi. Kirmishak madaniyati formalasha boshladi Tatarda bugun. Bir kunlik madaniyat tuzimiz biz bugun. Шушы көннәрдә, декабрьнең 5-ндә, Казанның опера һәм балет театрында Алтын Казан тамашасының премьерасы узды. Ул инде мәгълүм үзгәреш җиле проектының быелгы чыгарылышы итеп тәкъдим ителде. Алтын Казанны яшь композитор Эльмир Низамов язган һәм ул үзенең шушы әсәрен дөньяда инде күптән танылган, әмма татар эстрадасы өчен яңалык булган музыкаль тамаша формасы мюзикл буларак тәкъдим итте. Либретто авторы Ринат Харис, тамашада Филюс Каһиров, Эльмира Кәлимуллина, Артур Исламов, Шәрипҗанова һәм Айдар Сөләйманов кебек яшь, әмма инде танылып өлгергән җырчылар катнашты. Шулай итеп, үзгәреш җиле татарга да яңа бер форма китерде. Һәм һәр яңалык белән булган кебек, бусы да кайнар бәхәсләр уятты. Кирәкме бу татарга, кирәкмиме? Гомумән, читтән ясалган мондый мәдәни йыгынтылар татар сәнгатен байытамы, әллә юк итәме? Әлбәттә инде моң төшенчәсе дә читтә калмый, ул сакланамы, югаламы һәм башка шундый кызыклы сораулар туа. Шулар хакында без бүген минемчә студиясендә Миләүшә Хәбетдинова белән сөйләшәбез. Ул азатлык укучыларына таныш шәхес, галимә, сәнгать белгече, халыкча итеп әйткәндә, татар мәдәнияте өчен җаны әрнегән кеше. Хәерле көннәр, Миләүшә ханым. Хәерле көннәр. Мин сәнгать белгече түгел, мин укытучы һәм әдәбият буенча белгеч. Ләкин мин сәнгать белән кызыксынам һәм үз фикеремне әйтәм, чөнки тамашачы буларак хукукым бар дип саныйм. Менә шуңа күрә дә инде без сезне бу өлкәдә зур белгеч дип саныйбыз, чөнки әдәбиятны да мәдәниятның зур мөһим бер өлеше итеп кабул итәбез. Шуңа күрә бу инде алар бер-берсенә бәйләнгән, шуңа да әлеге очрашуга да нәкъ менә шуның өчен чакырдык сезне. Миләүшә ханым, сез татар мәдәниятенең бүгенге хәле, хакимиятның, аерым түрәләрнең бу өлкәдәге сәясәте мәсьәләсендә иң актив, нык авазлы тәнкыйтьче булып торасыз. Татарның мәдәни хәлен ничек бәяләр идегез? Менә шушы Алтын Казан мюзиклы мисалында сүзне шуннан башлай алабыз. Мин Алтын Казан мюзиклын карамадым, кызганычка ки, ләкин мәдәниятның бүгенге хәлен бәяли алам. Минемчә, дәүләт үзенең карашын соңгы елларда үзгәртте. Бик күп акчалар бирелә башлады һәм мәдәният дөньясында без үзгәрешләр күрәбез. Ләкин бу яңа туган мәдәният милли микән дип сорау куйсаң, син җавап таба алмыйсың. Чөнки менә йорт ул фундаментсыз тора алмый. Нигезсез. Һәм мәдәниятны да нигезсез үстереп булмый. Biz үзебезнең хәзер яңа мәдәниятны төзибез дип, үз мәдәниятыбызны, менә 1000 еллар буе җыелган мал-мөлкәтебезне, байлыгыбызны өйрәнмичә яңа мәдәният төзибез. Әйе, без Африкадагы җырларны, моңларны үзебезнең мәдәният площадкаларыбызга кертәбез. Җырларны язганда икенче ят булган әһәннәрне кертәбез. Чөнки эштән мәдәният өлкәсендә эшләгән кешеләр, менә хәзер яңа дулкын кергән, мәдәният площадкасына кергән дулкын, алар үзенең мәдәниятын икенче сорт дип саный, кызганычка ки. Һәм бу әйберне һич үзгәртеп булмый. Чөнки Совет чорында зыян китерелде инде, безнең милли мәдәниятның тарихы, безнең тарихыбыз өйрәнелмәде. Шуның өчен шәхес формалашкан чорда алар бу кирәкле белемне алмадылар. Менә сез миллилекнең тамырлары турында сөйлисез, әйме? Алар хәзер югала бара дисез. Аңлатып китик әле, нәрсәдән гыйбарәт ул тамырлар? Аларны аерым-аерым әйтеп буламы? Менә һәр халыкның үзенең әһәне бар. Ритмикасы бар, үзенең образ системасының дөньясы бар.
Hem o bu obrazlar orkılı özünün ruhi halatın, fikir yürütüğün anlatan. Biz mingilmine bir misal getirem. Urus kişisi ise жизнь прожить не поле перейти. Totar kişisi İlham Şakirov ortundan Kora Ormanını jırvap jibere, turmuşunun ağırlığını kürsəti üçün. Şuvay avazlarda, avar bir tikmedengine tuğmağanlar, hem avar bizge sınıp, bizim onga sınıp kileler etiden, eniden, ebi babaylardan. Ama biz hazır özü bizning medeniyetibizga перезагрузка bizip tutunduk. Lekin biz şelpreme kitiremiz özü bizning medeniyetimizni, muğnarımızı, jırlarımızı, sanat eserlerin, klasikasını biz yoңartabız, yoңa suluş bilemiz dep aytamiz. A bu yoңa suluş bizge yot, bizning medeniyetga. Mine men bir gina misal kitirem. 20-chi yıllarda totar profesyonal muzikasını tudurganda bizning Salih Saydashevlar payda buldular, Karim Tinchurin dramaturgiyada. Mine alar şunday eserlerini tudurdular. Bugungi kunda da o eserlerini rahatlanıp totar qoray hem anın jonu o eserlerini qabul etdi. Çünki mine bu şur sanat kişileri alar o'zi bizning bilimimizga, bizning tariximizni bilib, milli medeniyetimizning bilimin to'plab yoңa eser tudurganlar. Aygi alar dunyoda narsa bo'lgani yoңalıklarni öğrengenler. Yoңa formalar kirganlar, yoңa janrlar kiritganlar. Lekin mine bu milli ahan degan aybirni alar nık tuyganlar. Nerse o milli medeniyet, men agil aytarim, sizgil milli deb aytasiz. Her xalqning o'zining qarashi bor. Nerse o tuğan jir, nerse o din, ahlak, пространствоның qoidalari, bayramlar, mine bu düşünceler orqali, qahramonlar orqali, tarixiy voqealar orqali, kalendar orqali xalq o'zini belgili xalq etib. Biz o'zi bizning totar milli bayramlarimizdan, medeniyetimizden bosh tortsak, biz xalq bo'lib kim qolamiz? Mine bu so'rov bir şey. Mine siz bir fikir bilan alayda kelishasizdir. Chunki zamancha madaniyat ul baribir bugungi, mine hozirgi jamiyatning kuzgisi. Ya'ni masalan bunda madaniyat o'zidan o'zi o'zgarmay, jamiyat o'zgara. Ham bu birinchi shiratda bizning totar shirag'ida endi ul albatta bizning mentalitet o'zgaruga, chunki biz ayrim davlat bo'lib yashamaymiz bit. Nender bir o'rtaq davlatda, boshqalar davlatida yashaymiz. Ikkinchi bir muhim ul da bo'lsa til masalasi, til bilan xallar hozir bir xirti, til yo'qolay ekan, demakki ishtalik bina ul ahang mung bir qiziq sirov, bu albatta bir zo'r sirov, ansin balki kelajakda da tekshirib hali pentatonika masalasi, tatarning jiri ki ul pentatonikaga negizlangan, hozirgi estradada ul yo'q deyarlik. Bunda problemlar ko'p. Lekin alayda jamiyat o'zincha taraqqiyot etdi hamda uning madaniyati da nechikdir olg'a borga tegishdir. Endi bu yoqdan qaraganda aydagiz davlat ham madaniyat turida silashib olaylik hali. Siz bugungi vaziyatda madaniyat ministrligi rolini nechik etib ko'rasiz? Ul g'odiy bir oqsha bo'lib o'tirishigina bo'lsinmi, alla san'atkorlar uchun o'zina ko'ra bir sifat o'rnagi, etaloni bo'ldirib, yuqori sifatli san'atligini qo'yg'irtsinmi, alla uning butunlay keragi yo'qmi? Medeniyet ministri bugün oqsha bo'lib o'tirishi vazifasini o'taydi. Chunki medeniyet ministrligida bilgichlar yo'q. Bizning medeniyetning tarixini bilgan, bayliyoq etirgan. Ayyalar, komissiyalar jiyavar, ishlaylar, lekin tekuchka kadrov degan aybir bor. Mana kuzatib, bizning mana bu suverenitet tushirimida bo'lgan o'zgarishlarni analizlab, natija chiqarib, yo'llar ko'rsatuvchi yo'q kishi. Qizg'anishqaki, mana bu men balki og'ir so'z aytirman, kirmishak madaniyati formalasha boshladi Tatarda bugun. Tomirsiz madaniyat. Biz izlaymiz tezgina olg'a ketirish deb, mana bu yerda qiziq forma bor, aydan foydalanib deb biz foydalanamiz. Lekin u bizning xalqimizga nega ahamiyat keltiradi? Mana biz o'zgarish yili necha konsertdan uzdirdik. Amin mana xalqqa chiqib so'rov berar edim. Avar o'rinda. Bizning jirlarni mana bu uslubda var hozir jirlar var, ma'nosini o'zgartib. Xalq avar ortidan bu jirlarni jirlay boshladimi? Xalq avarni o'z etib qabul etdimi?
Жаннары бұрылдымы bu жырларға? Bir günlük medeniyet tizimiz biz bugün. Min anı kilmişek medeniyet dip bəyəliyim. Bir kişini upkaletesem kilmey. Mine bizden gosırlar boyu saklangan muğnarımız Zileylük, Kora Orman. Mine mındı büyüklükte biz medeniyet tiziyalabız mı? Bizden babaylar şit dünya, şit kovuklar arasında yaşaganlar, lakin mine mındı örnekler bizge kaldırganlar. Ne işinle biz bugün mındı örnek eserler tudıra almayız. Yok, o zamanı biraz, o zamanlarına... Misal getirem, aşık misal getirem. Devlet akşa birmi dediler. Devlet akşa bulup birem. Lakin devlet bizden sanat işçilerinden, sanat kişilerinden sırrı olmay, sıfatlı eser akşa bireler de bizden atşot konsert yosu var da hemenin birinci ekspertizisi yok. Şunun için sanat kişisi koya barganın özü de onunla bitirmeyi. Ana bir tankit gerek baribir. Ama bilgiçlerinin gerek fikri, mine bizim Totar Teatr nişe mine soňky ýyllarda olga ketdi. Çünki avarda laboratoriýalar girişli, bilgiçler kilip tura, hem fikirler ýaňgyry. Mine başka ülkelerde fikir ýaňgrasa upkali başlıyor, mine etdiler, mine gaty söz etdi dip, hem biz üsmeybiz, biz özübizni pesi kibik matur eýbir tudurdyk, olga ketiş, ýaňalyk kirdik dip özübizni maqtab oturabız. Қызық fikir aytdыңыз. Мына біздің ілеккеге буын 20-ші ғасырдағы мәдәниет, ол ілекке традицияларны сақлап қалған, яңа санды түгел деп. Ләкин бит біз 20-ші ғасырға қадар бүтінләй башқа шартларда яшәгән біз, милләт халық буларак, анда аралашу булмаган, глобализация булмаган, милләтләр белән урыс кына түгел мындай. Шул ук көнбатыш культурасы белән аралашу булмаган, аннарыгынан да театрлар керә башлаган, төрле заманча җырлаулар. Хәзерге шыр бит бөтенләй башка. Менә без татарны саклап килгән, милләт буларак саклап килгән авыл дибез бит инде. Авылга кайтсаң да, анда хәзер татар урынына урысча сөйләшәләр яшьләр, анда көне-төне урыс телевидениесын карыйлар, чөнки аларның телевидениесе бөтен җиргә тарала, анда кызыклы ток-шоулар була, алар барысы да урыс телендә. Ягъни менә бу мәдәниятне үстергән, мәдәниятне күтәргән шишмәләр алар сайыгып килә. Мондый шартларда инде шуңа күрә дә бәлки яңа формаларга алай каршы килеп тә булмыйдыр. Юк, мин яңа формага каршы түгел. Мин бу форма белән без нинди мәгълүмат таратабыз дип сорау куям. Безне халык итә торган мәдәният тудырабызмы без? Халкыбызны дөньяда күрсәтә ала торган мәдәният. Я без кабатлыйбыз гынамы? 10-20 копия тудырабыз сәхнәдә. Бу сүз бу турда бара бит. Мәсәлән, менә безгә Александр Ключеровлар килдәр, сез музыка турында сөйләшә башладыгыз. Безнең мәдәнияткә джаз, эстрада да үзгәрде. Ләкин милли әһәмиягә бит алар зыян китермәделәр. Ул шундый үзенчәлекле татар музыкасы килеп туды. Менә без бүген безнең җыр концертларын карадык. Менә безнең үзгәреш җиле инде хәзер 3-4 тапкыр күрсәтелде. Әмма ләкин бу бит шит мәдәниятның 20-нче копиясы гына. Без үсмибез, халык буларак. Без үзебезне тәнкыйтьлибез. Безнең имеш мәдәният үсмәгән. Ләкин безнең менә балаларны мин тикшердем, безнең балалар бүген Корея музыкасын тыңлый. Мин моны өйрәндем. Кайдан ни өчен бу мода кирип киткән? Кичкенә генә халык Корея музыкасын яшьләр тыңлый башлаган. Кино аркылы кергән бу музыка. Ул Корея музыкасын бит бөтен дөнья тыңлый хәзер. Шуңа да ул ниндидер бер глобаль тенденция. Бу ысулларны, бу юлларны эзләмибез. Ни өчен без менә бүгенге көндә, мәсәлән, яшьләр алар телефонда яшиләр, видео контент тудырга кирәк. Юк, безнең яшьләр зок алар тыңлый алмый материалны 10-20 минутлык. Без үзебезнең мәдәният белән башта таныштырырга тиешбез. Biz bit үзебезнең мәдәниятыбыз белән таныштырмыйбыз яшьләрне. Үзгәреш җиле оештыручылары бит шулай дип әйтә дә, без яңа формалар белән татар мәдәниятен бар дөньяга танытабыз, заманча формалар белән диләр. Сез килешмисезме аның белән? Юк, мин килешмим. Бу формалар алар заманча, ләкин алар татарның мәдәнияткә керткән нинди яңалыгын билгели. Нинди яңалык? Дөнья бит инде бу формаларны белә. Без монда индеец кебек бриллиант урынына стекляшка белән уйныйбыз.
Менә бу колониальный дискурста. Менә сез бик кызык фикер әйттегез. Берничә минут элек бер кызык күрсәтмибез. Бездә Әйе, менә аңлашылды. буе тупланган байлыкның Без бәясен, бер- кыйммәтен аңламыйча чыгарабыз. кызык фикер әйттегез берничә минут элек кенә. Менә башка тармаклардан айырмалы буларак татар театры үзенең юлын таба алды. Ул иске традицияларын да саклый, бер үк вакытта яңа формаларын да үз итә дидегез. Димәк, бу яхшы бер үрнәк мисал булып торамы татар театры? Әйе, менә бүгенгә кадәр безнең театр гел алда булды, ләкин менә хәзер белмим, пандемия гаеплеме, бәлки аның шуңа килеп җитте. Мин карыйм, менә хәзер театрларда да торгынлык шуры башланды, кризис кичерә театр. Чөнки алар юл эзлиләр, ничек яңа тамашачыны залга китерергә. Чөнки татар театрына яланган тамашачы картая бара, яшьләрне алар ничек җәлеп итәргә белмиләр, шуның өчен төрле юллар, төрле приемнар кулланалар. Ләкин менә бу юлда әле менә мондый зур ачыш бар, ничек алар кичерделәр бу 5 ел, соңгы 5 ел эчендә без пока күрә алмыйбыз. Мин моны бер кризисның бер билгесе дип кабул итәм. Безнең әле театр бик алга шундый зур адымнар белән алга киткән иде. Форма артыннан куып, безнең хәзер татар театры иштәлеген югалта башлады. Менә бу ачык күренә башлады һәм аларда иштән моны тоялар һәм яңа юллар эзлиләр дип әйтәм. Ләкин үрнәкләр бар. Пандемия чорында да матур спектакльлар туды. Менә мин аларны атап китә алам. Койда синең илең дигән яшьләр Әлмәт театрында спектакль чыгардылар. Һәм мин шок каттым, ничек алар менә шундый кызык юл таптылар. Бер яктан яшьләрне, тамашачыны безнең легионерлар тарихы белән таныштыралар. Һәм бу спектакль эчендә инде музыкаль энциклопедия буларак татарның 20-нчы елларда туган музыка әсәрләре белән таныштырып, һәм бу әсәрләрне дөнья кысаларында матур күрсәтеп, урынын билгелиләр бу әсәрләрнең. Мин менә бу әйбергә бик шатландым. Менә сез әйткән эштәлек бераз аксый башлады дигән нәрсә, ул бит турыдан-туры әдәбиятка да бәйле. Чөнки әдәбиятта без әле күпмедер дәрәҗәдә шагыйрьләр, шигърият бар, көчле дип саныйбыз. Менә прозага килгәндә, анда хәлләр алай мактанырлык түгел. Димәк, бу театрның бәләсе генә түгел, бу әдәбияттагы хәлдә дигән сүз. Әдәбияттагы проблема бу театрга җитми кызык текстлар, Чөнки тамашачы үзгәрә, аның кабул итү психологиясе, материалны кабул итү психологиясе үзгәрә, язучылар бирүмиләр, лекеге формада пока яшиләр. Ләкин лабораториялар уздырып, театр үзенә текстлар хәзер әзерли башлады. Ләкин барыбер кирәк безгә көчле язучылар. Көчле язучы шунда гына туа, аның тормыш тәҗрибәсе булырга тиеш һәм көчле белем. Дөнья әдәбиятын гына белергә генә тиеш түгел, үзенең милли мәдәниятен дә нык белергә тиеш, өйрәнергә тиеш. Һәм бу милли белемне дөнья белеме белән тоташтырып, яңа формага кертеп, ул аны тамашачыга бүләк итәргә тиеш. Ләкин бу як аксый һәм театрлар текстларга кытлык алар сизәләр һәм бу өстендә эшлиләр. Мәсәлән, менә күптән түгел генә лабораториялар узды, мин күрдем. Башкортстаннан чакырдылар белгечләрне, чөнки Башкортстанда бик көчле менә бу без борынгы әдәбиятны өйрәнү, легендаларны ничек өйрәнү, шул белгечләрне чакырып, безнең авторларны берләштереп, менә шундый интеллектуальный Казан ясап алдылар һәм Ахан дигән проект туды. Мин әле ул спектакльне күрмәдем, ләкин миңа кызык булды. Менә бу төрле җирдән килгән белгечләрне берләшеп, төрки дөньядан килгән белгечләрне, бәлки яңа әсәрләр, яңа орлыклар туар дип мин өметләнеп торам. Менә Камал мәктәбе бик уңышлы эшләде. Камал мәктәбендә алар инде тамашачыны бу проект аркылы театр тарихы белән, сәнгать тарихы белән һәм режиссерның осталыгы белән таныштыра килделәр. Чөнки алар менә үзенең тамашачының сәнгать уровнен күтәрергә тырыштылар, менә бу проектлар аркылы. Илгиз Зайнеев бик кызык проект ачты. Ул инде менә аның зур уңышы дип мин бәялим.
Тотар спектакльлары зур залга чыкты һәм бу заллар тулы. Мин гел әкият театрына килгәндә кечкенә залда спектакльләр үтәдер. Менә Илгиз Зәйниф әле 1 ел гына эшләсә дә, инде безнең хәзер спектакльләр, Курчак спектакльләре зур залга чыкты һәм менә дигән итеп үтә. Булар барысы да айрым шәхесләр бит. Менә ул ниндидер зур дулкын түгел. Совет чорындагы элеккеге еллардагы кебек ниндидер зур язучылар катламы хәзер Татарстанда юк диярлек. Һәм дә алар ничектер бездәге язучылар, шагыйрьләр һаман да шул совет чоры менталитеты белән яшәвен дәвам итә дигән хис юкмы сездә? Һаман да алар язучылар берлеге тирәсендә берләшә. Язучылар берлеге инде үзенә күрә бер бюрократик структурага әйләнде. Аның рәисе машиналы, офислы, шундый үзенә күрә бер әдәби генерал. Әле җитмәсә ул менә күптән түгел генә Мәскәүгә барып, язучылар берлеген янә Русия язучылар берлегенә кушу идеясе белән кайтты. Менә ул орган гомумән кирәкме сезнеңчә? Ничек бәялисез сез язучылар берлеге эшчәнлеген? Бу иҗади берлек, ләкин әсәрнең сыйфатына, әсәрнең әһәмиятенә ул хәзер бернинди роль уйнамый, чөнки комиссияларда әсәрләр тикшереләләр, премиялар бүленгәндә генә. Мин берничә комиссияда эшләдем. Элеккегечә җыелып, бер-берсенең әсәрен укып, фикер алышу дигән әйбер бетте. Ну, менә бу бит турыдан-тур язучылар берлеге эше бит инде. Димәк, ул эшне эшләми. Ул язучылар берлеге эше, ләкин алар бер-бер хәзер язучылар ялкауланы бетләр, бер-берсенең әсәрләрен дә укымыйлар. Менә мин Казан утарында әсәрне укыйм, шалтырата башлыйм, фикер алышырга миңа кеше кирәк. Мин ул кешене таба алмыйм. Бик сирәк кеше, менә мин бу әсәрне укыдым, ул минем белән сөйләшергә ризалык белдерә. Яра, соңнан укырмын дип. Алар бер-берсенең дә әсәрен укымыйлар. Менә бу бик фаҗига бит инде. Ничек алар бер-берсенә бәя бирмәгәч, алар бит инде иҗатчылар приемнарны, осталыгын язучының бер төссез сүзләр белән бер төрле әсәрләргә бәя бирәләр. Мин моңа инде бу картлык галәмәтеме дип кабул итәм. Андары көнләшү дигән әйбер алар арасында бик көчле. Менә бу Язучылар союзына, менә бу һөҗүм, мин тәнкыйть юлына басмыйм бу өлкәдә, чөнки менә хәзер безне татарларны бер-беребез белән чәкештереп, билгеле булмаган, мин теге билгели алмыйм, ләкин шундый көчләр безне хәзер менә бу иҗат көчләрне юкка чыгаралар. Мин шуның өчен бу дискуссияны интернетта тыныч кына кабул иттем, чөнки бу завеса гына, занавес гына. Аның артында башка технологиялар. Мин бу скандалның артында бу бина бер кешене кызыксындыра. Һәм шуның өчен язучыларның союзының әһәмияте юк дип, без язучылар союзын юк итәргә тиеш түгелбез. Без аны эшләтергә тиешбез. Чөнки бу модель ул халыкка бик кирәк. Язучылар, мәсәлән, проза секциясеме, тәнкыйть секциясеме, шагыйрьләр секциясеме җыелып, әсәрләргә, яшьләргә юл күрсәтергә тиешбез. Мин күрәм генә ничек безнең шигърият үсә. Чөнки шигъриятта әдәби осталык менә бу мәктәбе әле дә эшләп килә. Менә күптән түгел генә мин Шәриф Камал музеена кирдем, күрәм, Йолдыз Миннуллина кирип китте. Аның артыннан яшь шагыйрьләр кирип китте. Менә мин инде аңлыйм, монда Йолдыз Миннуллина яшь шагыйрьләр белән эшли. Һәм моның нәтиҗәсен без инде әсәрләрдә күрә алабыз. Нигә алай булгачтан Йолдыз Миннуллинаны без, я булмаса Татарстан язучылары инде дөресен әйткәндә, шул ук берлекнең рәисе итеп куймый, нигә аларга анда яшьләргә күбрәк эш бирелми, күбрәк йогынты бирелми? Мин белмим, чөнки мин Язучылар союзы әгъзасы түгел, моны инде язучылар хәл итәләр. Ләкин менә мин үзем бернинди союзда тормыйм. Һәр кеше бүген үзенә максат куярга тиеш. Минем халкым юкка чыга, диагнозны куйган кеше ширдән арынау. Әйе, без юкка чыгабыз, чөнки менә бу битарафлыгыбыз безнең инде кризисын без бүген күрәбез. Телебезне югалтып, мәдәниятебезне югалтып, кем булып калабыз без тарихи мәйданда. Шуның өчен һәр кеше үз урында эшләргә тиеш. Союзмы, союз булмаганмы, сыйфатлы әсәрләр тудырып, яшьләр белән эшләп, аларга белемен таратып,
Менә мин карыйм, корт язучыларда, өлкән буында, аларда бик күп милли белем бар. Ни өчен лә алар очрашып, ул менә бу кызыклы белемне яшьләргә таратмыйлар. Ул бит насихаткә генә кала, минлек кенә, исмагыйльлек кенә беренче урында кала. А менә бу проза лабораториялары эшләми, драматургия лабораториясы, мин карадым, әсәрләрне укыдылар да, бернинди обсуждение мин күрмәдем бу өлкәдә, безнең бит инде Мәскәү институтларын бетергән язучылар бар. Хәзер яшь язучыларга барыбер ярдәм кирәк. Алар яңа формаларны беләләр, ләкин аларда милли эчтәлек аксый. Чөнки мәктәптә алган белемле тарихсыз, телсез, әдәбиятсыз дип бәялыйм мин. Миләүшә ханым, сөйләшүдә катнашуыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Сәнгать өлкәсендәге яңалык вә искелек, новация һәм традиция проблема мәңгелек инде ул. Шуңа бүгенге көндә дә шул тирәдә барган бәхәсләрне тыныч кына шулай тиеш дип кабул итәргә кирәктер. Киресенчә, алар булмаса, милләт борчыла башларга тиеш. Бу үзеннән-үзе аның мәдәни үсешендә куркыныч торгынлык башлануын күрсәтә дигән сүз. Иң мөһиме, бүгенге әңгәмәдәшебез Миләүшә ханым да, ул тәнкыйтьләгән яшь сәнгатькәрләр дә милли мәдәниятның бүгенге хәленә битараф түгел. Нәрсәдер эшләргә тырыша, яңа калыплар эзли. Ягъни, татарның хәрәкәттә бәрәкәт әйтеменә нигезләнеп, ниндидер эш алып барырга омтыла. Монда шул омтылу, рухлану моменты иң мөһиме кебек. Хәрәкәтләнеп, омтылып, хыялланып яшик. Һәрберегезгә хәерле көннәр.